Барча мәхлукатларны юктан бар итеп, нигъмәтләп вә тәрбияләп торган Мәгъбуд бил хак булган Раббыбыз Аллага күңел түрләребездән чыккан хәмд сәнәләребез булса иде, рәхмәт өчен җибәрелмеш ахыргы пигамбәребезгә Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә салават шәрифләребез ирешеп торса иде, аның бәхле бәйтенә, аның сәхабәләренә ридвануллаһи галәйһим Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы булса иде. Аллаһ Тәгаләнең китабы артыннан һәм пигамбәребез пигамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең сөннәте артыннан ияргән барча мөэмин мөселман кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең сәламнәре булса иде. Госелләнеп һәм тәһарәтләнеп, олуг булган җомга намазының фарызын үтим дип килгән мөэмин вә мөселман кардәшләремә Әссәламү галәйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Дөреслектә, Ислам дине ул урта дин. Адашу һәм башка начар гамәлләр арасында торган урта дин һәм Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә Бәкара сүрәсенең 143 нче аятында болай дип әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Вә кәзалика җәгалнакум умматан васата ләтәкуну шуһада'у галән-наси вә якуна ар-расулу алейкум шаһида. И Мөхәммәд, И Мөхәммәд өммәте, сезне гадел, туры җәмәгать кылдык, бу эшегез белән бөтен дөньяга, кешеләрне шаһит булуыгызны өчен һәм Мөхәммәд аләйһиссәлам сезне халыкка булуыгызга шаһит булсын өчен, дип әйтә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә. Гадел, туры җәмәгать кылдык, дип әйтә. Һәм ошбу туры җәмәгатькә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә туры һәм гадел юл биргән. Һәм шайтан дөреслектә мөселман кардәшләребезгә төрле-төрле юллар белән вәсвәсәләрен кыла. Кемгәдер диннән ерак булган кешеләргә, динне әле яңа адымлар, дингә әле яңа адымлар баскан кешеләргә шайтан гафләтлек белән килә. Намазны укыма, яулык бәйләмә, ураза тотма, мәчеткә йөремә, бул бөтенесе сиңа, синең өчен түгел, син әле өлгерерсең, картаерсың, пенсиягә чыгырсың, вакытың булыр әле, дип гафләт, гафләтлеккә өнди. Икенче, диндә булган кешеләргә Мөселманнарга ул инде чикләрдән узырга, ягъни инде динне катлауландырырга, дингә җиңеллек, диндә җиңеллек юк, артык кыланырга өнди. Һәм инде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә моның турында Кәһф сүрәсендә болай дип әйтә, Куль һәл нунәббиукум би әхсәрина әгъмалән әлләзина адалла сәгъюһум фил хәяти дөнья вә һум яхсәбуна әннәһум юхсинуна сунъа. Әйт, әйт, мин сезгә хәбәр биримме, гамәлләре адашкан каты хәсрәткә эләккән кешеләрдән? Ул алданучы кешеләрнең дөньяда гамәлләре батыл булды, шулай булса да, яхшы эш эшлибез, изге гамәл кылабыз дип уйлыйлар. Кем турында сүз алып барыла, җәмәгать? Әйбәт, әлбәттә, мөселманнар турында, кайсылары мин изге гамәл кылам дип, начарлыкка һәм хаталыкка кереп китәләр. Бу шул кешеләр, кайсылар диннәрен арттырып, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә һәм Аның пигамбәре кушмаган эшләрне үти башлыйлар. Биш вакыт намаз әз, алтыны укыйк, Рамазан ае гына әз, тагын бер ай уйлап чыгарыйк, шул шул айларда ураза тотыйк, көн саен мин уразада булырмын, яки көн буе мин намазда басып торырмын, яки бусы харам, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә хәләл иткән әйберне харам дип әйтү яки мәкруһ дип әйтү, моны эшләү ул зур гөнаһка лаек була, моны эшләгән кеше ул көферлеккә чыга, бу инде ике яклы, ике йөзле кеше дип әйтә башлыйлар һәм бу зур хата. Аның исеме араб телендә гулю, ягъни инде артыклану. Һәм Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Гулю дигән сүзне инде без Мәидә сүрәсенең 77 нче аятында әйтә, күрә алабыз. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Кул я әһләл китаби ла таглу фи диникум гайрал хакки ва ла таттабиу ахваа каумин кад даллу мин каблу ва адаллу кәсиран ва даллу ган саваис сабил. Әйт, и китап әһелләре! Динегездә хактан башка тирән китмәгез, ягъни дәлилсез сүз сөйләмәгез һәм юлсыз гамәл кылмагыз, һәм әүвәлдә адашкан һәм күпләрне адаштырган кауменең нәфес һавасына һәм батыл гадәтләренә иярмәгез, алар һәммәләре дә бер тигез адаштылар, дип әйтә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә. Ягъни гулю, ул да булса, динебездә булмаган артыклык. Һәм Пәйгамбәребез Мухаммад Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлам Ибн Аббас радыяллаһу анһудан шундый хәдис килә, Артыклыктан сак булыгыз, сездән алдан яшәгән кавымларны динне катлаулардыру сәбәпле һәлакәткә дучар булганнар. Бу Ән-Нәсаи җыентыгында килә бу хәдис. Һәм шулай ук Муслим җыентыгында шул ук мәгънәле, охшаш мәгънәле хәдис килә, Артыклык кылучылар һәлакәткә ирешкәннәр, дип әйтә Пәйгамбәребез алейһиссәлам. Әйтүем буенча, ике як бар, берселәре әйтәләр, сакал йөретергә кирәк түгел, яулык киергә кирәк түгел, намаз укырга кирәк түгел, Синең иманың йөрәгеңдә, күңелеңдә булса, шул җитә. Ягъни, гамәлне калдыралар, гамелне оныталар. Мин әле мәңге яшәрмен күбек кыйланалар. Икенчеләре, икенче як, ул да булса, мин динне көчлерәк тотыйм әле, мин дингә хирысрак карыйм әле, Шундый ният, изге ният белән алар инде артыклыкны кыла башлыйлар һәм хәтта үзләренең әти-әниләренә, үзләренең туганнарына син мөнафикъ, син кяфер, син адашкан, син юлдан, туры юлдан тайпылгансың дип, алар белән ара өзәләр. Һәм пәйгамбәребез алейһиссәләтү вәссәлам әйткән, Җәннәткә кермәс, кем туганлык җепләрен өзә. Бу сүзләрне онытмый, онытып, кешеләр менә бу зур хәсрәткә һәм зур хатага ия булалар. Шулай ук орышкан вакытта яки инде бәхәс алып барган вакытта да андый кешеләр диндә каты булыйм дип бәхәсләшкән вакытта да бөтен чикләрне, Аллаһ Тәгалә кушкан худудларны узалар. Һәм Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Бәкара сүрәсенең 109 нчы аятларында болай дип әйткән, Аллаһ юлында сугышыгыз сезгә каршы сугыш башлаган имансызлар белән. Ләкин чиктән үтмәгез, ягъни үзегез сугышны башламагыз, сугышка катнашмаган кешене үтермәгез һәм әсирләрне җәберләмәгез. Аллаһ, әлбәттә, чиктән, чиктән үтүчеләрне сөйми, дип әйтә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Бәкара сүрәсенең 109 нчы аятында. Бу сүз, әлбәттә, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләнең сүзләре Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлам вакытында яшәгән ук кавым булган, ул да булса хариҗитләр яки инде хавариюн дип әйтәләр аны араб телендә, алар килеп, Пәйгамбәребез алейһиссәламнең күкрәгеннән тотып, Аллаһ Тәгаләдән курк, дип әйткән кешеләр. Аллаһ Тәгаләнең илчесе Җәбраил алейһиссәламнән вахиләр алган кеше, Аллаһ Тәгалә белән сөйләшкән кеше, бу, бу дөньяда Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең илчесе, пәйгамбәре, Аллаһ Тәгаләдән аңардан башка кем ныграк курка ала инде? Һәм шул кешеләр Пәйгамбәребез янына килеп әйтәләр, син Аллаһ Тәгаләдән куркмыйсың, Аллаһ Тәгаләдән курк, дип әйтәләр. Ягъни инде ул вакытта ук Пәйгамбәребез алейһиссәләтү вәссәлам алар турында кисәтеп әйткән, булыр шундый кавым, кайсылар диндә артык кыйланырлар, алар бик дингә нык бирелерләр, сез намаз укыган кебек алар намаз укымаслар, алар арттырып укырлар, сез ураза тоткан кебек алар тагын да арттырыбрак тотырлар. Сез уйласагыз, мин намаз укыйм дип, аларга карасалар, мин намаз гомумән укымаган кебек үзегезне хис итерсез, дип әйткән пәйгамбәребез. Һәм бу вакытлар, җәмәгать, килде. Үзебезнең арабызда, мөселман араларыбызда кайбер очракта шундый кешеләрне очратырга туры килә, кайсылар дингә Файда китерим дип, динне бозыклыктан саклыйм дип, ерак һәм тирән адашуга керә башлыйлар һәм белми, белмәү сәбәбе буенча, инде менә бу наданлык сәбәбе буенча хәләлгә харам дип әйтә башлыйлар. Хатын-кызларына уку йортларына барырга тыялар һәм башка, башка, башка әйберләр үзенең гаиләләрендә һәм инде үзенең туганнарына. аларга зыян китерә башлыйлар. Без инде онытмаска кирәк, тиешбез, Пәйгамбәребез алейһиссәләтү вәссәлам гел урталыкка өндәгән, һәм инде без үзебезнең алып барган гамәлләребезне дә гел урта, урта гамәлләрдән кылырга тырышырга тиешбез. Һәм инде харамны харам белеп, хәләлне хәләл белеп яшәргә Аллаһ Тәгаләсе һәрберебезгә насыйп итсен.